Хайырлы күн. Республика Күлем Петров фестиваліне бағышланған матбуғат конференциясын башлыйбыз. Біздің матбуғат конференциясы екі тілде болашақ. Тілде сұрау бересіз, шул тілде жауап айтарылар. Біздің спикерлар. Наша пресс-конференция посвящена юбилейному 20-му республиканскому фестивалю крещенской культуры Петров, который пройдет 20 июля в селе Зюри Мамадышского района. И наши гости Белоусова Людмила Даниловна, руководитель исполкома общественной организации Крешен Татарстана, Макаров Геннадий Михайлович, этнолог, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, член правления общественной организации Крешен Татарстана, и Спиридонов Степан Павлович, начальник отдела культуры Спиридонов Степан Петрович, начальник отдела культуры исполкома Мамадышского района. И первый вопрос, Людмила Даниловна, расскажите, пожалуйста, про юбилейный фестиваль и почему этот праздник проводится именно как фестиваль. Добрый день, уважаемые журналисты. В 2007 году была образована общественная организация Крешен Республики Татарстан. До этого праздник Петрау проводился как районный праздник. И в 2009 году, когда организация вошла в состав Ассамблеи народов Татарстана, Петрау был включен в список праздников народов Республики Татарстан под эгидой Ассамблеи народов Татарстана. И с тех пор он получил статус республиканского фестиваля кряшенской культуры Петрау. И мы называем его именно фестиваль, а не традиционный праздник, потому что традиционные праздники, они подразумевают соблюдение даты праздника, а дата праздника Петрау – это 12 июля, так же, как Новый год не может переходить на 3 января, Петрау тоже не может переходить на 13 июля или на 15 июля. Тем не менее, в этом году у нас фестиваль юбилейный, и проводим мы его 20 июля. Поэтому хочу пояснить, именно по этой причине мы проводим не традиционный праздник Петрау, а фестиваль, республиканский фестиваль кряшенской культуры Петрау. Мы назвали его фестиваль потому, что он, во-первых, республиканский, во-вторых, он проводится, другие дни может проводиться, и мы собираем здесь всю республику. Собираем здесь сородичей со всего Татарстана, и приезжают кряшены, компактно проживающие в других регионах республики. И формат фестиваля все это позволяет. Гостей ждем мы из Удмуртии, из Башкортостана, из Кировской области, и ждем дорогих гостей из Франции, иностранцев. Ожидается у нас более 60 коллективов со всей республики и за пределами. Извините, 60 коллективов у нас в Татарстане кряшенских, фольклорных, из них 43 приезжают в этом году к нам на Петрау. Петрау – это прежде всего площадка для молодежных проектов нашей общественной организации. За последние 10 лет у нас образовалось молодежное движение, молодежное крыло «Барекет», у нас образовалось детское движение. И за последние годы вот результат всех наших молодежных детских проектов находит отражение на этом празднике. И поэтому Петрау за последние годы получил огромный масштаб и огромную географию. И к нам теперь приезжают и молодежные коллективы, которые были созданы, и детские коллективы, их около 50 за последние годы. И целое фестивальное движение образовалось за последние годы. И, конечно, у нас есть такие ключевые молодежные проекты, как конкурс красоты. В этом году, юбилейный год, у нас конкурс красоты не проходит. В этом году мы проводим парад кряшенских красавиц, куда мы собираем всех
кряжских красавиц предыдущих лет. Это будет проводиться как фестиваль. Будут участвовать наших 9 девушек. Мы не можем собрать туда 20, потому что конкурс кряжной красоты, он начался только с 2006 года. И это интересная такая программа фестивальная, где мы хотим увидеть увидим лучших наших девушек. Вот, это гвоздевая программа нашего фестиваля и отличительная часть как бы от других фестивалей предыдущих. Есть у нас молодежная площадка с этнодискотекой, это тоже молодежный проект. Детская площадка с героями народных сказок. Там у нас Воробушка, Аннушка. Күшіп кеттім Русияға ғана. Айтмақшы болам, біздің мында халық этник программалар қорала. Біздің мында ешілер площадкасы бар, этнодискотека. Һәм инде балалар үшін мәйданчыклар бар. Біздің анда Аннушка Шипшик қызы һәм Сарык бәйрәме Микуш. Олар біздің балалар белән түрлі ойыннар уйныйлар. Һәм безнең анда инде димче пишмагы бар, чөнки Питрауда бит парлар табалар. Шундый нидә бар Питрауда кызлар сайлыйлар, Бакырауда туйлар ясыйлар дип. Һәм менә көрәшче шибәре конкурсында ул безнең былай гына уйлап чыгарылган конкурс түгел, ул безнең Питрау традициясе. Чөнки нәкъ Питрауда кызлар сайлаганнар, Питрауда түгәрәк уеннар булган. Кунак кызлары килгән. Шуңа күрә Питрау шибәрләре ул уйлап чыгарылган проект түгел, ул безнең Питрауның бер алыштыргысыз өлеше. Һәм инде соңгы сүземнең азагында әйтмәкче булам, безнең Питрауның кодагында дип әйтим, Бермәнчек ансамбле һәм Бермәнчек ансамбле ул безнең Питрауның алыштыргысыз өлеше. Нәкъ 10 ел элек, нәкъ менә шушы проектларны истә тотып, шушы үзебезнең традицияларны, этник традицияларны күтәрү өчен, халыкка җиткерү өчен, дөньяга чыгару өчен төзелгән коллективыбыз хәзер безнең Питрауның йөзек кашы. Питрауның бүтән программалары, иң җитди программалары, төп программалары безнең Бермәнчек ансамбле программасы буенча төзелгән һәм алар Питрауга махсус программа, махсус чыгышлар әзерлиләр. Рәхмәт. Рахмат. Степан Петрович, расскажите нам, пожалуйста, о программе фестиваля и почему вот Питрау проводится именно в Мамадышском районе. Хорошо. Добрый день, исәнмесез. Но, наверное, сначала уместно вспомнить, что Питрау, Зюринский Питрау, до начала как Питрау, как праздник Питрау, имеет начало как вечерний Сабантуй. Еще в Троицу, на поляне между деревнями Зюри и Лыя, они рядом расположены, да? Вот еще тогда по инициативе Анатолия Петровича Иванова, его братьев Ивана Петровича, Николая Петровича и Иван Михайлович Егоров, Валерий Егоров, вот они тоже присоединились, были вечерние сабантуи в Троицу, Тросинда. А вот в 2000 году друзей, единомышленников, спонсоров этого праздника оказалось больше. Народ заинтересовался, потому что с каждым днем там посетителей, участников, празднующих было больше. И в 2000 году этот праздник вылился в Питрау. То есть не просто вечерний Сабантуй, а Питрау уже с учетом кряшинских народных традиций, обычаев. Вот первый год, это 2000 год. 2019 год, уже 20-й раз мы празднуем, получается, этот праздник. И, конечно, активистов, единомышленников у зачинщиков этого праздника с каждым годом становилось все больше и больше. И потом вот общество кряшин у нас появилось. Еще больше стало заинтересованных и
посетители этого праздника, которые влюбились в этот праздник. И поэтому сейчас этот праздник представляет собой фестиваль республиканского значения, но федерального масштаба. Федерального масштаба, вот Людмила Даниловна сказала, из каких регионов к нам приезжают каждый год. И благодаря этому празднику, этому фестивалю нас знают сейчас в российских регионах, Мамадыш знают, и Татарстан знают, Кряшин знают, получается. Вот так вырос у нас Петрау. Петрау – это кряшинское произношение Петрова дня, праздника Петрова дня. Звучит по-кряшински так. А если программа этого праздника рассчитана с учетом древних обычаев кряшин и, получается, языческих обычаев. То есть поклонение к природным силам, к реке, к солнцу, к лесным богатствам. Вот поэтому все игры, все обычаи кряшинские, они ведь связаны с этим. Естественно, Петрау, языческий, вот этот праздник совпал с религиозным Петровым днем и еще совпал с серединой лета. До Петрау созревают все цветы, лекарственные растения, сено, так ведь созревает. И после Петрау их сено скашивают, заготавливают на зиму, потому что там все полезные вещества, микроэлементы и так далее уже есть. И таким даже растения, лекарственные растения уже самые полезные Петрау. И в то же время, раз начинается рабочее время для сельского населения, уже это последний день веселья, и как раз есть возможность молодежи приглядываться, девушкам приглядываться к парням, а парни приглядываются уже к девушкам, выбирают на этом празднике. Вот не зря у нас в программе есть Демче Пешмаху, уголок свахи. Уж который год очень успешно, очень интересно уголок свахи ведут или организовывают, что ли сказать. У нас известная сваха Аграфена Антоновна Васильева и ее помощница Елизавета Сергеева. Людям очень нравится, молодежи очень нравится. Очень много у нас случаев, которые там познакомились и все-таки поженились. Приходят во время работы вот этого уголка сваки, ну, площадка, да, и говорят: мы были в таком-то году здесь, и вот мы сейчас семья. Это интересный момент, да. Дети, детская площадка. Естественно, надо ведь детей воспитывать. Если кряшинские дети, они тоже должны знать обычаи своих предков, так ведь? Хорошие обычаи должны они продолжать в своей жизни. И они на примере работы вот этой площадки, там тоже детские именно игры, касающиеся праздника, обычаев кряшинских, они широко применяются. Дети тоже очень довольны. Там, конечно, не только древние игры и, скажем, молитвы, да, там очень много современных игр детских, но они по содержанию совпадают с древними обычаями. Здесь у нас очень успешно на этой площадке с детьми работают и работники образования нашего района, и в то же время из Казани у нас работники Акбарс Арт, так ведь? Акбарс Арт. Детям очень нравится. И вот как ведь было в старину? В старину в Петров день, в Петрау, да, молодежь после праздника зарю встречали на горе. Зарю, солнце встречали, да? Вот познакомились парень с девушкой, и тут они, высокая гора или не очень высокая, шли они в гору встречать солнце. И как бы перед солнцем они получали у солнца благословение. И был такой обычай, ну, считали, что если молодежь, пара, встречала солнце, они всю жизнь вместе в равном браке счастливыми встречали солнце до поклонных лет. Вот этот обычай сейчас у нас, конечно, в праздниках он остался, но я думаю, еще в некоторых деревнях, может, действительно молодежь из-за того, что мы
этот обычай вот в праздниках все-таки вспоминаем и показываем, да, никто не запрещает, наверное, повторяют, я думаю. Еще вот эти два момента, Швальма. Вот эти два момента имя, связанные с древним обычаем, почему они у нас в программе есть, ниша балар біздің программада бар, ике момент. Так, андар тағын нәрсе. Ну, көп кенә сұраулар бирәләр, сабантуй дейләр. Менә мен үземнең фикерне әйтеп китәм әле. Очрашсабыз шундый фикер белән. Сабантуй, зөри сабантуй дейләр. Бу бәйрәмдә сабантуй күрергә теләгән кеше бездә сабантуй өлешендә күрә ала. Чөнки анда безнең көрәш бар. Сабантуйда була торган уеннар да бар безнең. Анда нишләп? Безнең Бүтін Түркия халқы, бүтән халыкларда, когда собирались на праздник, бәйрәмгә җыенган җирдә, силами мирились, так ведь? Көч сынашканнар, көрәшкәннәр, әйбер күтәргәннәр, тяжести поднимали, соревновались. Вот поэтому эти виды, которые и в Сабантуе есть, они нам не чужды, они у нас есть в программе. И те, которые не очень-то знали, что такое Петров, они сразу воспринимают и как-то укореняется в сознании Сабантуй. Буайди, Сабантуй, нет. А по сути мы говорим, это Петрау бәйрәме. Почему? Сабантуй, виды вот Сабантуя, Сабантуй Курышталь, это у нас попутно. Для тех, кто хочет этого видеть, участвовать. А так, наша цель – это знакомство людей с нашими обычаями, сближение людей. Там люди у нас разных национальностей, разных народов знакомятся, общаются, друг о друге узнают много, и уважение, взаимоуважение появляется. Для укрепления дружбы между народами и нашего Татарстана, и России, которые там бывают, мы считаем, Петров играет огромное значение. Шунда біздің Петровда болған, бір мәртебе болған кіші, ол ел сайын қонаққа келе. Петровға. Менә мәхәббәте туып китә Петровға. Ел сайын келәннәр. Җырчыларга килгәндә кемнәр көтләс? Җырчыларга килгәндә безнең билгеле инде, без башта Петровда күрсәтергә максат итеп куябыз һәм күрсәтәбез үзебезнең керәшен җырчыларны. Чөнки алар башкаруында без Петров булгач инде күрсәтәбез керәшен җырларын. Без тырышабыз этническое исполнение күрсәтергәндә. Шын керәшенчә менә шын халыкчан итеп теге әйтәрбез. Ши халыкчан җырлау итеп шундый җырлар күрсәтергә тырышабыз. Безнең җырчыларыбыз аларны махсус рәвештә өйрәнеп, әзерләп тә киләләр. Аннан керәшен җырчыларыбыздан тыш безнең анда бар йолдызлар, татар эстрадасы йолдызлары. Быел да бар безнең йолдызлар була. Аннан тыш безнең традициягә әйләнде рус эстрадасы йолдызлары да чакыру. Исемнәрен әйтә аласызмы? Быел мәсәлән безгә килә Александр Иванов, Ронда ансамблендә җырлыйдыр илек. Ну, хәзер Ронда ансамбле аның белән бергә килә быел да. Һәм Виктор Салтыков, электрокултны хәтерлисездер, әйме? Менә рус эстрадасыннан алар була. Безнең быел без аны бик отышлы дип саныйбыз. Беренчедән, аларны яратып керәшен булмаса да, керәшенне белмәгән кеше булса да, ишетеп, аларны күрергә теләп килә дә, безнең бәйрәмне күреп китә. Безнең бәйрәмдә катнашучылар бөтен халык белән аралашып китә. Бик отышлы дип саныйбыз. Татар эстрадасының кемнәрне фамилияләрен атыйсызмы? Татар эстрадасына атыйга дигез. Без татар эстрадасына без мәсәлән быел Раяз булачак. Әйме? Ришат Фазлыахметов. Так, Искәндәр Биктагиров, Хаким белән Гүзәлия, Рифат Зарипов та чакырылды, халык бик ярата безнең Рифат Зариповны. Фән Вәлиәхмәтов була. Һәм башкалар, яшьләр. Аннан тыш безнең яшь артистлар яшьләр мәйданчыгында. Яшьләр белән бергә бәйрәм ясыйлар. Аерым яшьләр мәйданчыгы Людмила Даниловна әйтеп китте инде. Зур тырлау аланының бер башында зур сәхнә белән, зур мәйданны безнең занимает молодежь. Здесь специальная программа, молодежная. Там песни, если даже кряшинские песни, они уже стилизованы под дискотеку. Эту программу вместе с молодежью готовит у нас молодежное крыло общества Кряшин. Рахмат.
Мөмкинме өстәп кенә китәргә? Безнең сәхнәләр төрле, һәр сәхнәнең үз төсе бар. Бар балалар сәхнәсе, бар фольклор сәхнәсе, бар крешен чибәре сәхнәсе, бар яшьләр дискотекасы сәхнәсе, бар эстрада сәхнәсе. Һәм инде менә бу площадкалар һәр сәхнәнең үз йөзе. Фольклор сәхнәсендә халык җырлары, фольклор чыгышлары. Крешен чибәре сәхнәсендә шибәрләр сәхнәсе, крешен чибәре сәхнәсеннән шибәрләр булып күтәрелгән кызлар, яшьләр сәхнәсе. Шуңа күрә безнең артистлар да төрле сәхнәдә, төрле. Наверное, надо еще сказать все-таки, что у нас площадка, большая площадка есть, Кряшинская деревенька называется. Подворье большое имя. Кряшинская деревенька, там у нас очень красивые из срубов сделанные здания, стоят дома, ну не просто стоят, дома оформляются представителями, гостями разных районов. Вот меня Кирип Крясин на территорию Кряшинской деревеньки заходишь, уже дома идут. Первый дом, скажем, традиционно оформляет Мамадышский район, дом оформлен по Мамадыш, то есть как Кряшины Мамадышского района живут, какая у них обстановка в доме, вот примерно так оформляется. И они встречают гостей с песнями, танцами местными, именно теми, которые звучат обычно в кряшинских деревнях Мамадышского района. Дальше следующий дом оформляет другой район. Они уже имеют свое лицо местное. Все же народы по локальному расположению имеют свое лицо. Так ведь Кряшин то же самое. Свое лицо у другого дома, у третьего. Вот таким образом деревенька состоит из домов разных районов, получается. И на этой же площадке, в глубине площадки, большая опять сцена, где у нас с начала до конца будут выступать вот эти 43, сейчас уже 44, уже 44 ансамбля, фольклорные ансамбли. Они будут выступать, и между домами будет хождение в гости еще. Они друг друга будут посещать, в гости друг к другу ходить будут. Рахмат. И... Можно еще чуть-чуть? Ага. Да. Да-да, давайте продолжать, конечно. Ничего не хочется упустить, столько это появляется. Я просто хотела добавить, что у нас подворье в этом году, каждый год у нас оформляли подворье Кряшины из других регионов. Каждый год к нам приезжают из Челябинской области, Нагайбакской Кряшины. Они такие интересные, их так принимают хорошо, они совсем другие. У них казачья культура. Вот, приезжают Кряшины Башкортостана, они наряжают свой двор, свой дом, они друг к другу гости ходят по домам, они показывают культурную программу. Вот в этом году у нас первый раз приезжает Республика Удмуртия, Кряшины, где компактно проживает в Граховском районе Удмуртской республики. Они будут наряжать в этом году свой дом, свой двор, привозят свои коллективы и будут показывать свою культуру. Спасибо. Небольшое уточнение, Людмила Даниловна, можно? По поводу челябинских, нагайбакских Кряшин, да? Казачья культура, вот мы сказали, чтобы не было представления, что у них культура казачья. У них кряшинская культура, но окраска, казачий окрас есть. Потому что они казаки по сословиям, да. Да. Только это. Культура все равно кряшинская. Геннадий Михайлович, сөз берген, Геннадий Михайлович. Бізге Петровның традициялары һәм тарихы турында айтып кетсәгез, менә төрки халыкларда булган нинди охшаш бәйрәмнәрне сез атап китә идегез? Ничек килеп чыккан бу бәйрәм борынгы заманнарда? Добрый день. Я хочу сказать, что Петров очень значимое явление вот в Республике Татарстан, потому что вот в фестивале Петров мы в Татарстане решаем какие вот вопросы. Например, это сохранение этнокультурного разнообразия нашего региона. Здесь вот очень явно так присутствует. Потом на Петров Кряшины приезжают как на родовой сход. Это и раньше так же было, потому что вот было вначале сказано, что и языческие традиции были, сказал вот Степан Петрович, действительно
Петров можно назвать еще и, допустим, как Петров жиена. Слово «жиен» – это прежде всего родовой сход. Когда родственники приезжают, и в год раз это происходит, и решают свои жизненные проблемы, встречаются, а молодежь свои проблемы решает, они знакомятся и выбирают свои брачные пары. Это уже игры. И действительно, вот на празднике Петров мы сейчас опять это же самое видим. У нас взрослая часть населения свои проблемы решает, молодежь на молодежных площадках опять-таки свои проблемы решает. То есть это еще для нас интересно тем, что мы здесь, это площадка для сохранения этнокультурных традиций. Вот, например, приятным было, уже несколько лет мы на Петрова видим сотни тамг. Шуның қадарлы көп біздің ру тамғалары білән шығалар, әрбір руның өз тамғасы бар. Ол тамғаларны біз көреміз, өзіміздің бұрынғылығымызны туябыз, бұрынғы жырлар ишетәбіз. Оларны көрер үшін яшьләр килә. Мен аны әйтә алам, үз туганнарым бойынша да баралар, күрәләр, үзләренең тамырларын ныгытып кайталар. Менә без Петрауда үзебезнең киемнәрне, бұрынғы жырларны ныгытабыз, үзебезнең яшьләребезгә мөмкинлек тудырабыз. Безнең фольклор ансамбльләре махсус бұрынғы көйләр әзерлиләр, бұрынғы жырлар, бұрынғы киемнәр киенергә тырышалар. Ул безнең өчен сөенечле күренеш, безнең өчен диюм, гомумән безнең менә иҗтимагый оешмабыз өчендә, Татарстан өчендә инде бик югары фикерле дип әйтсәк, инде Россия өчендә ул бик мөһим әйбер, чөнки безнең җирле традицияләрне белү, тану, ярату, ул безнең патриотизм тәрбиясенең бик мөһим бер өлеше. Бүгенге көндә Петров ул безнең өчен әлбәттә горурлык. Мондый бәйрәмне уздыра белә торган менә керәшеннәр, ул димәк шуны күрсәтә. Бу бәйрәм кирәк, халык моңарга килә, һәм дә без үзебезнең үзлегебезне саклыйбыз, һәм алдагы көндә дә яшьләр белән булай итеп эшләгәч, димәк безнең киләчәгебез дә бар. Шуңа күрә мин бу Петров кебек бәйрәмнәргә сөенмичә нишләргә кирәк? Biz barыбыз да моңа әлбәттә сөенәбез. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Кемнәрнең сораулары? Рәхмәт. Хәерле көн, Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы. Гаиләләр турында сорыйсым килә. Менә сез Петров яшьләренә кавыштыра дисез. Бүгенге көнгә күпме гаилә кырылды, әгәр дә кырылган булса, менә сез аларны беренчек саныйсызмы, алар белән элемтәдә торасызмы? Петровда барлыкка килгән гаиләләр белән миңа калса киләчәктә тагын бер фестиваль оештырып булыр иде. Юлдан сезгә Бу идеягыз өчен рәхмәт. Без аның статистикасын кызганычка каршы алып бармыйбыз, ләкин андый парлар бар. Безнең андый парларыбыз бар. Узак еллар яшәгән парлар бар, Петров көнне кавышкан парлар бар. Без аларны инде бер тапкыр гына чыгармадык Петров сәхнәсенә. Без бу өлкәдә эшлибез һәм бу бик кызыклы, үзенә күрә кызыклы проект. Менә идеягыз өчен рәхмәт. Без алга таба бу статистиканы алып барырбыз әле. Якынча булса да әйтә алмыйсызмы, менә сәхнәгә чыгаргач? Мәсәлән, сезгә танышлардан Максимовлар безнең өлкәннәр, Светлана Максимова. Светлана белән Евгений Максимов, менә алар яшьләр. Аннан соң менә мин әйтер идем, Илья Васильевич Михайлов белән Полина Ивановна, Петровда кавышкан парлар.
Петрауда һәм менә андый парлар безнең Лидия Ахметова белән Рөстәм Ахметов, Татарстанның халык артисткасы Лидия белән Рөстәм Петрауда кавышкан парлар менә алар безнең бар. Без менә билгеле кешеләрдән әйтәм, менә Илья Васильевич белән Полина Ивановнаның быел кавышканнарына ничә ел икәнен мин әйтә алмыйм, ләкин аларга 1 сентябрьдә Илья Васильевичка 81 яшь тула, менә монысын әйтә алам. Менә алар бик борынгы пар Петрауда кавышкан безнең легендарный. Шуннан килеп менә шул демшип шуңа килеп әйтәр. Аны әйтергә кирәк әле. Язып барсыннар. Аларга менә мондый задание бирергә кирәк. Булай, алар телефоннарын биришәләр, аларның үзләренең бер анкеталары бар. Алар һәр кешедән анкета тутырталар, безнең димчеләребез. Һәр кеше үзенә менә нинди пар кирәк икәнен язып калдыра, телефонын күрсәтеп. Алар менә кемгә нинди пар кирәк һәм үзе ул нинди язып калдыра. Алар кавыштырып, телефоннарын биреп, менә кемгә кем туры килә, кемгә кем нинди кирәк, менә алар шундый эш алып баралар. Подпольный дип әйтәме, этнический бик кызыклы шундый процесс. Безнең Аграфена инде ул билгеле димче республикада дип әйтер идем, ул специалист безнең. Рахмат. Тагын бармы сорауларыңыз? Көрәш турында да сорыйсым килә. Төп призның кемгә эләгәчәген ничек билгеләячәксез? Көрәш булмыймы? Кем җиңә инде? Юк, хәзер бигендә Көрәш була, Жирәбә беләнме дип сорыйсым килә? Или җиңүчегә эләгәчәкме төп приз? Быел да ул яшьләр һәм өлкәннәр арасында весовой категорияләргә дә бүленеп бүтән елдагыча уза. Кем җиңә бер елны без җиңгән абсолютлар буенча җирәбә тоттырган идек. Шуңа күрә әйтәсездер, әйме? Быел менә мин була алмадым, көрәш буенча аерым җыелыш булган ди безнең, мин ул җыелышта була алмадым. Хәзер әйтсәм, булай ишеткәнемне әйтсәм дөрес булмаса инде, хәзер дөрес язылмас инде, әйме? Именно көрәшеп аларга кирәк булачак быел, җирәбә генә булмас, зур бүләкне. Шуңа күрә мин шулайрак ишеткән идем, мин җыелышта була алмадым, билгеле аерым җыелыш булды көрәшне уздыручылар арасында. төп приз нәрсә булачак? Төп приз билгеле машина. Нинди? Ансы сер. Ансы спонсорның сере. Рахмат. Бармы? Стоянкалар турында сорыйсым килә. Автостоянкалар булачакмы? Менә бәйрәм битендә төнләү, за машиналарга, например, 11-дә, 12-дә бәйрәм биткәнче чыгып китүдә проблемалар булмыймы? Автостоянка безнең елның бар инде ул. Аның авырлыгы нәрсәдә? Басу бик зур, машиналар бик күп. Соңрак килгән кеше машинасын автостоянканың икенче ерак кырыена куярга мәҗбүр була. Машинасына кадәр җәю барга шактый туры килә, бер 10-15 минут барга туры килә, әйме? Шундай гына авырлыгы бар. Булай һәрбер машинаның үз урыны, чыгып китү коридоры, машина йөри торган юлы була. Зур бер басуда ул, шул елга буйлап. Елганың бер ягында бәйрәм, бер ягында автостоянка. Но бәйрәмгә керергә кирәк күпер аркылы җәяү. Рахмат. Минем тагын соравым бар. Күпме кеше көтелә һәм 20-нче юбилейный фестивальдә сюрпризлар булачакмы? Нәрсә белән шаккаттырачаксыз кунакларыгызны? Кеше безнең обычно 30-40 мең кеше була инде. Без күпме кеше киләсен прогноз белән әйтә алмыйбыз. Но быел да аз булыр дип уйламыйбыз. Чөнки безнең кунаклар да күп чакырылган, юбилей елы, коллективлар да бик күп килә. Без аны шуның өчен быел 20-сенә дә күчердек. Чөнки безнең Петрова 12-се, ул 12-се бөтен республикада узды. Бөтен республикада узган көнне үк жюридә дә уздырып булмый. Шуңа күрә иркенләп бөтен республика килә безгә быел. Теге көненә туры китермичә махсус бер атнадан соң куйдык. Күп көтелә кунаклар. Тагын сюрпризлар турында бөтенесен дә әйтсәк, ул уже сюрприз булмый. Менә мин өстәп әйтмәкче булам, мин инде әйттем, Кирәшен шибәрләре парады була дип. Безнең быел конкурс булмый, быел безнең
Күчмә тажыбыз беркемгә дә бирелмей. Безнең күчмә тажыбыз быел Петров музеена тапшырыла. Менә сюрпризларның берсе шул. Быел безнең юбилей Петровның шибәре булмый. Быел безнең Петровыбызның шибәрләре 20 барысы да шибәрләр. Һәм менә безнең быел узган ел Петров шибәре булган кызыбыз, бу Петров шибәре исемен 2 ел йөртеп, 2нче елга гына үзе күчмә тажыны тапшырачак. Шундый бер үзенчәлекләр бар, но барысын да әйтеп бетереп булмый инде, килгәч тәме бетәмдер. Но берсен әйтергә буладыр дип саныйм мин. Петров күперенә килеп керүгә, карауга сразу күрәчәкләр, алындагы объектлар дип әйтәм инде үзгәргәнен. Без быел яңа авыл салдык. Яңа йортлар, яңа авыл безнең быел. Менә шундый сюрприз. Калган сюрпризлар инде шул. Керәшен авылы үзгәрде, яңарды. Узган ел килгәннәрне сез статистикасын алып барасыз, мәйтегез әлемне килүчеләр саны артамы соңгы 5 ел белән мәсәлән чагыштырсак, карасак? Артканнан арта бара. Фольклор ансамбльләре әйме. Быел менә бүген иртә белән 44нче сыбралга килде. Әйме? Мин уйлыйм кичкелеккә тагын бер ике артыр әле. Бүтән елны безнең шул кадәр фольклор ансамбль булмый. 30лап була иде. 30лап, 25-30 була иде. Менә кунакка килүчеләр менә беренче елларны күпме иде соң катнашучылар? 20 ел элек. 20 ел элекме? Авыл бәйрәме бит. 20 ел элек ул Билекәй бәйрәме иде. Петров булса да, мин хәтерлимме, безнең фольклор сәхнәдә 3-кә 5-ле, моның кадәр биектә генә сәхнә иде. Фольклор сәхнәдә. Менә шуннан ел сайын үсә, аның Петровлыгы, халыкчанлыгы арта барып, менә именно халыкчанлыгы 20 ел элек Татарстан Республикасында Керәшен фольклор коллективлары юк иде. Ничә кеше икән дип әйтәмсең? Якынча. Авыл әбиләре генә бар иде. Ансамбльдәме? Юк, катнашучылар гомумән. Менә хәзер 30 мең дип әйттегез. Ул быел 30дан арта инде. Безнең менә фольклор ансамбльләрендә дә 529 кеше иде кичә. Ул инде прогноз буенча күренеп тора. Заявкалар да күп, кунаклар да күп, коллективлар да күп, районнар да күп. Менә аннан соң менә 12сендә уздырмыйча 20сендә уздырганнан соң безнең мондый интервал булмый иде бүтән елларны. Безнең хәзер бүтән районнар, бүтән коллективлар, бүтән теләгән кеше үзләрендә рәхәтләнеп бәйрәм итеп, хәзер республика бәйрәменә безнең юбилейга киләләр. Без аны махсус шулай эшләдек. Чөнки юбилей елы булгач, барча халыкны, бүтән теләгән кешене, бүтән коллективларны, бүтән кунакларны, бүтән районнарны берләштереп бергә җыясы килде. Шуңа күрә ул безнең быел юбилей фестивале. Без быел, конечно, күбрәк көтәбез кунакларны. Рекордное количество посетителей дип әйтәбез, ул кайсы елны булганын әйтә алмыйсызмы? Ул ел сайын арта бара. Ел сайын арта бара улай. Безнең бит инде полиция хезмәткәрләренең бар методикасы, санау методикасы. Алар безнең шунда входта керә торган өлештә урында. Алар методикасы буенча ел сайын арта бара. Алар санап баралар, күпме кеше бәрәмгә кергәнен. Безнең андый график бар. Ул безнең үсә. Һәм менә бүтән халыкларның бәйрәмнәре белән караганда, аларның стабильны бара, ә безнең Петров үсә. Менә шундый статистика бар. Без аны менә точно әйтәбез проценты белән. Аны безнең фольклор үзәге белән РНМЦ алып бара ул статистиканы. Бер ел искә төште, бер елны хәзер фольклор үзәгеннән килгән безнең специалистлар, әйме? Алар иртәрәк кайтып китәргә мәҗбүр булдылар. Икенче көнне чыгып китәсләр иде бүтән бәйрәмгәме. Хәзер миңа юлдан шалтырата Галия Хатович. Степан Петрович, вот едем мы, дейме, там столько машин, там столько народу, дейме. А мы кое-как продвигаемся, дейме, навстречу так много машин, неужели все кряшены, дейме? Мы там, конечно, не все кряшены, мы там. Если один раз, мы там, любой человек, любой национальности попал на этот праздник, мы там каждый год приезжает. Вот. Шуңа күрә, шынданда елында орта бара. Мәйданны без ел сайын киңәйтә барабыз. Без инде башта оттаррак иде, елга белән урман арасы әйме. Нишләп торрак? Маленькие кустарники, невысокие кустарники, мы их расчистили. Сейчас уже от сухостоя расчистили, что там было. Мы все ближе и ближе подбираемся к высоким соснам елям. Расширяем с каждым годом. На следующий год еще есть перспектива там изгиб реки выправить, чтобы площади было больше. Өстәп әйтмәкче булам, бик еракта фестиваль площадкасынан еракта Тәпи чишмәсе бар иде элек.
аңа теге бик белгән кешеләр генә барып кайта иде, анда чишмәдән су эчәргә була дип. Хәзер безнең ул площадка Тепи чишмәсенә барып җитте. Һәм Тепи чишмәсе участогы площадкасы бар быел. Анда мастер-класслар күрсәтеләчәк, нәрсәдер булачак. Фотосессия, анда җырлап отырган килеп, анда безнең ансамбльләрне без шуннан таба алып барып кайтабыз. Менә шул Тепи чишмәсенә площадка барып җитте. Менә шул площадканың халыкның күбәюе, географияның зураюы, ул менә хәтта менә шул мәйданның зураюыннан да күренә. Тоғын бір сұрау концерт программасы турында да сұрайсым келем. Мен сіздің татар эстрадасы легендаларын шақырғаныңыз бар ма? Анда Салауат Закиевич, Венера Хатуны шекелле кебекләр. Венера Хатуны ел сайын килә. Венера Хатуны безнең гвоздь программы, ул безнең Салауат Закиевичнең килгәне бармы? Бар. Илһам Шакировның килгәне бар. А быел менә легендалардан дип әйтик, кемнәр чакырылды? Быел легендалардан Фән Вәли Әхмәтов бар. Әйме? Ну, Искәндәр Битагеров яшьрәк, ну, конечно, Фән Вәли Әхмәтов белән чагыштырганда яшьләр йолдызлар белән әйтеп беткән бит инде, алар легендалардан белән Фән Вәли Әхмәтов инде татар эстрадасыннан. Миңгала Бигалиев турында әйтегез инде. Миңгала Бигалиев ул Мамадыш кешесе үзе, ул безнең традиционный, без аны үзебезнеке дип саныйбыз. Шуңа күрә аны әйтмәдез. Әйтергәдән утыра Миңгала Бигалиев. Миңгала абыйдан башка Петра узмый. Үзебезнеке бит ул безнең. Ул легенда. Легенда шулай ук, конечно. Бәйрәм ничә кадәр дәвам итәчәк дип планлаштырыла? Бәйрәм иртәнге 2-гә кадәр дәвам итә официально. Ул анда тукталып калмый әле. Особенно яшьләр. Сәгать 12-дә салют. 12-дә салют. Бу инде кайтып китәргә була дигән сигнал, но безнең керәшеннәр дитәләр, керәшеннәр башта җыелыша алмый, аннан соң таралыша алмый дип. Ул салюттан соң да 2 сәгать бар әле, шулай без көтәрбез. Җитәкчелектән кемнәр булачак? Без Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинны көтәбез. Ул безнең бит әле Татарстан Республикасы Ассамблеясы җитәкчесе дә. Менә һәм инде бөтен министрлар, бөтен җитәкчелек чакырылган. Төп кунак итеп без Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинны көтәбез. Яхшырак. Дилбәр. Менә көрен бөтен милли бәйрәм бисәйме? Аның урынын күчеп тора. Нишләп менә Петров һаман бер урында ул? Хороший вопрос. Ну, мөгаен нишләп бер урында оештыручылар мөгаен теге инде ел сайын эзләп торасы түгел. Оештыручылары инде оештыра беләйме? Шул ук Мамадыш районы урыны бик әйбәт. Урыны бик әйбәт. Андый урыны Петров өчен башка җирдә табылмыйдыр. Шул без аны үзебезнең бәйрәм итеп, бренд итеп инде кайчаннан бирле кабул иттек дә шулай итеп тора. Без генә кабул итмәдек. Бөтен аны Мамадыш районы белгән бөтен кеше Мамадыш, это Петров, Петров это Мамадыш диләр әйме. Беләсезләр. Шуңа күрә аны бездән күчереп торуны кирәк дип санаучы юктыр да. Менә мин дә өстәп әйтер идем, менә бу 2010 елда республика халыкларының бәйрәмнәре игълан ителгән, оештыра башлаган елда Уяв, Горанбутон, Симык, алар бит элек уздырылмыйлар иде. Алар игълан ителгән вакытта безнең Петров уже жюри авылының бренды булып кергән иде. Он уже 10 ел уздырыла иде, шуңа күрә аны аннан күчерү уже кире алу мөмкин түгел миңа калса. Менә бу бәйрәмнәр алар республика бәйрәмнәре булып кирип киттеләр, ә безнең инде ул урынын алган, анда беркетелгән иде. Менә тагын шуны өстәп әйтим әле. Быел бездә Горанбутон Удмурт республика күләмендә Удмурт бәйрәме булды, әйме? Удмуртлар, ну, оешмасы дип әйтәйин, Удмурт халык оешмасы һәм бүтән активистлары безне үтенеп сорадылар. Петров бик матур үткәнгә күрә, незаменимый булганга күрә Петров Мөхәммәтшин дәйме. Безне үтенеп сорадылар, сездә уздырыга республика бәйрәмен Горанбутонда дип. Без 29 июнь көнне Горанбутонда уздырдык. Бик матур итеп чыннан да. Вот шуңа күрә Петров ул, наверное, мәңгелеккә безнекедер инде. Һәм сездән күреп кич белән үткәрделәр. Кемнәр? Кич белән үткәрделәр сездән күреп. Әйе, кичке уңайны сорадылар, шулай уздырыга әле дип. Петров гомердән гомергә кич үткәрелгән. Аны бер кайчан да көндез уздырмаганнар. Менә мин әле бәләкәй чагымда Петров безнең авылның бәйрәме. Мин кичкенә чагымда. Сәгать 7-дә башлана иде безнең авылда Петров.
Бөтен халык җыела иде. Ул гомердән гомергә, ул кичке бәйрәм. Геннадий Михайлович, ә ни өчен ул кич белән үткәрелә, бәлки сез әйтерсез, традициясе каян килә аның кич узу? Микрофон. Моның традициясе бар әлбәттә. Чөнки көндез кунаклар җыела, бөтен ырулар үзләре аралашалар, утырышалар, аннары инде күңел ачарга чыгалар болынга. Менә болында башлана инде Петров бәйрәменә хас түгәрәк уеннар, яшьләр уйный. Аннары инде төрле көрәш, ат чабыштырулар барысы да шул кичкә таба башлана. Аның традициясе әлбәттә нигезле шундый. Теге яшьләр бәйрәме, түгәрәк уен. Менә түгәрәк уен дигәннән яшьләр чыкканнар түгәрәк уенга һәм Петров көнне иң соңгы түгәрәк уен уздырылган. Шуңа күрә таңны каршылаганнар, икенче көнне уже түгәрәк уеннар, бәйрәмнәр тукталган. Аның шундый традициясе бар, шуңа күрә дә кичкәдер бәлки Геннадий Михайлович. Әлбәттә, менә ул Петров бәйрәменең иң күрке ул түгәрәк уен. Анда бөтен авыл халкы чыккан, яшьләрнең түгәрәк уен уйнаганнарын карап торганнар. Үзләренең кызларын матур итеп киендереп чыгарганнар, башкаларын караганнар. Анда махсус түгәрәк уенда була торган адым менә шаг. Ул түгәрәк уенны уйнау бүгенге көндә югалды дип әйтергә була. Кайбер бик олы яшьтәге генә кешеләр аны хәтерли, шуңа күрә без алдагы көндә түгәрәк уенның әле менә бу атлау үзенең шаклары аны яңартырга, яңарту буенча кызыксынабыз, эш алып барабыз. Бу моның өчен без Казан дәүләт консерваториясенең этномузыкология кафедрасы белән дә эшлибез, чөнки алар белә өйрәнә. Бүгенге көндә менә инде матур гына алга китешләр бар. Киләсе түгәрәк уеннарда, бәлки киләсе Петров бәйрәмнәрендә әкренләп без үзебезнең менә бу борынгы түгәрәк уенны да тергезербез дип ышанабыз. Бу безнең зур хыялыбыз. Петров түгәрәк уенын традициялары белән Петровга кайтару. Һәм менә шуңа күрә безнең быелгы Петров программасына Петров түгәрәк уенының йөреше, шаклары буенча интерактивларда керттек, мастер-классларда керттек. Шуңа күрә бу безнең алдагы эшләнәсе эшебез. Бу традицияны кайтарып, менә безнең быел бер кызыбыз диплом яклады. Хәзер ул өйрәнгән, фәнни рәвештә бу Петров түгәрәк уенының традициялары, шаклары. Без аны әкрен генә менә шулай хыялланабыз, кертеп җибәрергә. Һәм менә тагын әйтеп китәсе булам, өстәп әйтмәкче булам, ни өчен Петров, ни өчен теге Сабантуй түгел дип. Алар бит барсы да табигать календарь бәйрәмнәре. Сабантуй ул язгы кырышлары биткәннән соң үткәрелә торган бәйрәм. Петров ул тоже календарь бәйрәме. Ул 12 июльдә җәйнең кыл уртасында үткәрелә. Ул җәйнең уртасы, инде игеннәр өлгергән, пешәннәр өлгергән, җиләкләр пешкән, Петров биткәннән соң икенче көнне халык пешәнгә төшкән, аннан соң урак башланган. Шуңа күрә Петров ул Сабантуй түгел, Сабантуй ул Петров түгел. Шуңа күрә Сабантуй үзенең урынын алсын иде менә Татарстанда үзенең традициялары белән. Петров булып, җәй уртасы бәйрәме булып, чәчәк бәйрәме булып, үзенең календар традициялары белән календар бәйрәме булып, Сабантуй түгел, Петров булып, этник бәйрәм булып керсен иде безнең Татарстан культурасына. Шул. Аннан соң тагын әйтмәкче булам, Петров ул элек бөтен җирдә үткәрелмәгән. Петров ул авылларында Петр һәм Павел истәлегенә ширкәүләр булган авылларның престол бәйрәме. Ул бары тик шул авылларда гына уздырылган элек, һәм башка авыллар шул авылларга кунакка төшкәннәр. Шуңа күрә ул кунак кызлары бәйрәме, кунак бәйрәме булган, кунак төшү, шуңа күрә аның уенда кич узган. Һәм менә аның шушы зур булып республикада үтә башлавы хәзер. Бер яктан ул бик зур куаныч,
Икенче яктан, менә үзләренең престол бәйрәмнәре булган авылларда ул юкка чыкмасын иде, югалмасын иде, сакланып калсын иде бөтен үзенчәлекләре белән дигән теләк бар безнең. Һәм инде бөтен республикада хәзер зур булып үткәрелә икән, ул безнең өчен бер мөмкинлек керәшен культурасын пропагандалау, популяризациялау өчен. Һәм без моңа бик шат. Рәхмәт, безнең вакытыбыз чыкты. Барыгызга да рәхмәт, журналистларга һәм безнең спикерларыбызга рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Тариф